Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар. НТР каналында сіз күн темасы тапшырын қарайсыз. Студияда алып барушы мен Гүлназ Кашаева. Дәріслер қызығырақ һәм мауықтырғыш булачак. Түбән Камада 5 балалар бакчасы 1-нче, 12-нче, 15-нче, 83-нче һәм Ташлык авылы балалар бакчасы грантка ия булдылар. Бу хакта бүген без җиңүчеләрнең берсе белән аралашабыз. 83-нче Татар балалар бакчасы мөдире Резида Миясәр кызы Газизова бүген безнең кунакта. Хәерле кич. Хәерле кич, Гөлназ ханым. Хәерле кич, шәһәрдәшләребез. Резида Миясәровна, иң башта безнең әнкәмәне котлаудан башларга рөхсәт итегез. Сезне чын күңелдән котлыйбыз һәм алга таба да сезне шундый зурдан зур уңышлар калдырмасын. Амин, рәхмәт. Түбән Каманың 5 балалар бакчасы 500,000 сум күләмендә грантка ия булдылар. Грант тогыз турында әзрәк сөйләп китсәгез иде. Рәхмәт, әйе. Бик зур эш инде бу. 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында министрлар кабинеты тарафыннан менә шушы грант игълан ителде июль аенда. Бу эш даими эш инде ул, ләкин аны проект итеп әзерләп бирергә кирәк иде шушы грантка ия булу өчен. Грантның үзенең максаты, бурычлары, аннарысын нәтиҗәлелеге, анда инде критерийларга кертелгән иде актуальлыгы, яңалыгы. Күпме кешене үз эченә ала, нәрсә өстендә эшли һәрбер менә шушы грантка бирелгән проект. Безнең шәһәрдән 9 балалар бакчасы грантка бирде, менә сез әйтеп киттегез, 5 балалар бакчасы отты. Һәр оешма бу эшне даими алып бара, ләкин һәр оешманың үзенең үзлеклелеге бар һәм аермасы була инде. Безнең проектлар, мәсәлән, бик күп алар, ләкин менә именно шушы нигә максатка юнәлтелгән проект туган яшимен туган телдә, яшимен туган илдә, сөйләшәм туган телдә. Бу горурланып әйтәсем килә. Безнең шәһәрдә беренче многопоточный проект. Бу үзенең эченә алган 6 проектны. Һәм инде без бик шат бу проект грантка ия булуына. Туган телне, гореф-гадәтләрне, йолаларны, аларны кичкенәдән өйрәнергә кирәкме, ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, ул гаиләдән башлана. Без бит нигенә һәрбер кеше үзенә әтисен, әнисен искә ала, әбисен, бабасын искә ала. Кайда гына килеп терәсә дә, менә минем әни шулай әйткән иде, менә минем әти шулай әйткән, менә минем әби шулай әйткән иде. Бу бит инде гореф-гадәт дигән сүз. Менә безнең балалар бакчасына, татар балалар бакчасына балаларны килер алдыннан январь аеннан мин инде ничә баланың чиратта торганын беләм. Аларны һәрберсенә хәбәр җибәреп, чакырам балалар бакчасына бер көнне. Теләгәннәр барысы да шул көнне килә. Һәм мин аларны инде ясле мозаикасы, нәниләр мозаикасы дигән группага чакырам. Ул нәниләр группасы дигән мозаикасына йөреп, алар инде бу балалар бакчасы аларга тәңгәл киләме, юкмы? Ләкин бәлки алар рус телендә тәрбия белем алырга теләкләре бардыр. Алай булса да шушы январь, февраль, март, апрель айларында күреп инде татарча белем алганнарын бу балалар бакчасында, башка балалар бакчасын сайлап алырлар. Ләкин руслар да бар безнең балалар бакчасында калган. Менә бу бала бирегә бала анасы белән бергә йөри. Алар татар телендә бергә безнең тәрбиячеләр белән аралашалар. Алар монда музыка белән шөгыльләнәләр, физкультура белән шөгыльләнәләр, аннарысын рәсем белән шөгыльләнәләр, телне үстерәләр. Ләкин буларның барсының да эштәлегендә халык фольклоры, татар халык фольклоры. Менә бу ясле мозаикасы. Кичкенәдән тәрбияләү дигәннән әйтәсем килә, ярар балалар бакчасына килеп керде. Монда инде безнең бар төрле милләттән балалар. Алар инде руслар, башкортлар, татарлар, чуашлар һәм безнең икенче проект килеп керә арасына. Монда инде милли мозаика. Менә шушы балаларга юнәлтелгән 2 дәүләт телендәге сыйфатлырак бирү йөзеннән бу проект эчендә алар белән истәмә эш алып барыла. Гореф-гадәтләр буенча дип әйтәсем килә инде. Ничек менә чыгып китергә хәзер гаиләгә? Ярар, без балаларны гаилә белән гаиләләргә күрсәттек, беренче гаиләләрне алдык, аларга аңлаттык, 2 телне дә нитергә, үзләштерергә кирәк икәнлеген, ничек үзләштерелә икәнлеген, педагогик аша, халык педагогикасы аша. Хәзер инде безгә гаиләләрне берләштерергә кирәк. Менә килеп керә уже 3 яшьтән безнең гаилә фестивале дигән проектыбыз, гаилә фестивале туган тел. Бу нәрсәдән тора? Биредә безнең Инстаграмда ниләребез бар, битләребез бар. Шул битләрдә безнең мастер-класслар.
Бигрәк тә 2020 елда актуаль булды инде бу. Чөнки бер аралашып булмады гаиләләр белән бергә, җыелышып булмады. Ләкин онлайн форматта атна сайын безнең педагогларыбыз аларга халык фольклоры белән таныштыра бардылар. 5 юнәлештә таныштырдылар. Менә сезнең татар балалар бакчасы башкалардан нәрсә белән аерылып тора? 1991 елда балалар бакчасы ачылган, безгә быел 30 ел була име. Мин нык горурланам, чөнки менә шу 30 ел эчендә ул үзенең статусын саклап кына калмады, яклап кына калмады, ул үсте. 2016 елдан безнең балалар бакчасы Татарстан Республика тарафыннан Түбән Камада бердән бер төп бакча итеп билгеләнде татар телен өйрәтү буенча. Ул 3 еллык статус иде. 2019 елда ул статусны безгә яңадан бирделәр. Чөнки без аны, мин инде ышанам, яклап кала алдык дип әйтәсем килә инде. Бу җаваплы, бик җаваплы статус дип әйтәсем килә, чөнки син башка балалар бакчасының педагогларын дагын өйрәтергә тиешсең, милли гореф-гадәтләрне бирергә, татар теленә өйрәтергә, син аларга үрнәк булырга тиешсең, ярдәмче булырга тиешсең. Менә шуңар күрә инде безнең балалар бакчасында әйтеп киттем бит инде, кичкенәдән ала башлыйбыз икән, балаларны мәктәпкә чыгарып җибәргәнче алар уже гел милли рух белән чыгып китәргә тиешләр балалар бакчасыннан. Әгәр дә алар менә әйтәләр икән, әти-әниләр, мәктәпләр, алар бит сезнең аралаша алмый татарча дип. Мин шат, аларның җаны милли булган өчен. Әйе, әгәр син аңа максатсан программа буенча бирәсең икән сорауларны, алар программа буенча җавап бирәчәк. Ләкин көндәлек аралашуга, кибетләргә кирип киткәндә, алар рус телендә кулланалар. Бу бит аяныч түгел, бу бит ике теллелек барыбер. Эштә сакланган икән, ул аны барыбер кайчан да булса үзенең баласына китереп бирәчәк, чөнки аның әле әти-әнисе дәгән шул рухта яши. Грантка кайтканда. Әйдәгез. Грант акчасын кайда тотарга җыенасыз? Бик уйлап төздек инде без аны. Хәзерге заманда бит менә әйтеп киттем, безнең балалар бакчасы төп бакча буларак күпме педагог җыела. Шуңар күрә безнең бар нибез интерактив оборудованиеларыбыз дагы булырга тиеш заманча. Урындыкларыбыз дагы заманча булырга тиеш. Чөнки килеп кергәч тәген залга, музыка залына. Дәресләр кызыграк, һәм актыргыч булачак. Әйе, интерактив такталарга ниттек, сметага керттек интерактив такталарны, проекторларны керттек, урындыкларны керттек. Һәм инде күптән мин хыяллана идем, 91 елдан улы педагогларга тегелгән костюмнарыбыз бар иде. Ләкин бит инде 30 ел. Аның арасында без әлбәттә тиктек инде, Лейси песня конкурсында катнашыр өчен теккән идек татар милли костюмнарын име. Менә улыларга татар рус костюмнары, читекләре белән бергә тулайым костюмнар инде без генә кулланырлык итеп түгел. Менә шушы нидә бәйгеләрдә катнашкан, мастер-классларда катнашкан ата-аналар да аларны киеп чыгыш ясый алсыннар өчен. Аларның бит бөтенесендә мөмкинлеге юк андый костюмнарны табырга. Монда килгәч, алар костюмны кигәч, алар гел икенче. Алар чын-чынлап менә үзләрен татар итеп хис итәләр. Тагын микрофоннар. Балаларыбыз бит инде безнең Сабантуйда чыгыш ясый, нидә гаилә паркында чыгыш ясый, күп кенә бәйгеләрдә чыгыш ясый, ләкин аларның башка кия торган микрофоннары юк иде. Менә шул микрофоннар, аннары әти-әниләр безгә чыгыш ясарга микрофоннарыбыз юк иде, стойкалы, менә аларны списогыз бар инде. Ой, бик әйбәт список. Менә Риза Мәсәровна, сезнең татар балалар бакчасында милли мәдәниятебезгә мәхәббәтне, балаларда мәхәббәтне уяту һәм туган телне саклап калу һәм үстерү өчен нинди чаралар үткәрелә? Мастер-класслар булды, аңладым. Һәрбер балалар бакчасының эше төп программа буенча оештырыла бит инде. Ул программаның бер өлеше тора икән, мәктәпкәчә алып кече яшьтән алып мәктәпкәчә программасы булса, икенчесе сөенеч программасы, именно милли мәдәниятне тәрбияләү программасы инде аның. Аннары инде туган телгә өйрәтү буенча безнең татарчада яхшы бел, русчада яхшы бел программасы. Аның иченә бик күп кенә эш төрләре кергән. Монда бит инде бәйрәм иртәләре дә кергән, ачык ишекләр көне дә кергән, семинар практикумнар да кергән. Менә минем әйтеп китәсем килә, безнең республика күләмендәге семинар практикум, ул безнең ел сайын оештырыла безнең балалар бакчасында. Биредә инде менә алдагы елны 5 шәһәр катнашты Татарстан Республикасы буенча, аның арасында тагын 3 район катнашты. Монда инде без белем алышабыз менә шушы эш төрләре белән. Әле ул бит ни генә түгел, менә эш төре генә түгел, аны ничек оештыру дагы бик мөһим. Мәсәлән, педагогларның элеккечә генә нидән атлап бармасыннар өчен аларга максат куела. Үзләренә нинди эш төрен аларның күрсәтәселәре килә. Кейс технологиямы, бук трейлермы, анда лэббук кулланалармы, вимелбук кулланалармы, менә шуларны кулланып, нинди эш төрләре белән алар үзләренең тәҗрибәләрен нигә
республика күләменә чыгара алалар. Чыгардылар. Алар бит тәҗрибә җыя. Менә бүгенге көндә безнең балалар бакчасында 17 методик әсбап рецензия алган һәм бастырылып чыгарган безнең педагоглар тарафыннан. Шушы милли тәрбия бирү буенча инде алар барсы дагын. Менә сезнеңчә хәзер бит инде замана үзгәрә. Заманча дигәннән әйме, менә тәрбияче заманча да иҗади кеше булырга тиеш, шулай бит. Менә сезнеңчә тәрбияченең төп сыйфатлары нинди? Иң беренче сыйфатны мин куям инде балаларга мәхәббәт. Балаларга мәхәббәт янында бала була белүе педагогның. Ул үзен бала урынына куеп хис итеп карарга тиеш. Аңа тәрбия ысулы тапканчы. Иң беренче сыйфат. Икенчесе җаваплылык. Чөнки җаваплылык үз алдында бу бала кем булып үсәчәк? Җаваплылык бала алдында. Син аны үстерә алдыңмы? Җаваплылык ата-ана алдында. Син аңа бөтен булганыңны бирә алдыңмы? Аннары инде хәбәрдарлык. Заманчалык кына түгел, хәбәрдарлык. Менә безнең ил нәрсә белән яши, бер аякта атлау өчен аның бар нидә дә хәбәрдар булуы бик мөһим бүгенге көндә. Белемне һәр вакыт үз белемне үстерү инде. Үз белемне үстермичә заманча атлап булмый бүгенге көндә. Тәрбияче ничек булырга менә хәзерге вакытта бүгенге көндә бит цифрлаштыру дөньясы, шулай бит мобильлек. Балалар шуның хәтле заманча бөтен әйберне беләләр алар, әйме, шулай бит. Әйе. Цифровизацияны мин аны башкачарак та күз алдым әле. Бу бит бүгенге заманда цифровизация мин күз алдыма китерәм баланың нәтиҗәлелеге дип. Ул цифрларга бәйләнгән. Ничә аның дипломы бар, ничә аның нәтиҗәле эше бар, һәм бәяләрне биргәндә дә олимпиадада җиңүләре бар. Ләкин ул олимпиадаларга чыгарып җибәргәнчә күпме хезмәт куярга кирәк шул балага. Күпме хезмәт бит ул педагог тарафыннан гына түгел, менә шушы гаилә әгъзалары тарафыннан, әти-әниләре тарафыннан. Әти-әниләр безнең эштә, әби-бабалар тарафыннан бөтенесе дә бала белән бергә бердәм булса гына, алар аны күтәрә алачаклар. Заманча булу өчен цифровизация вакытында педагогка заманча булу өчен үзеңә дәген һәр вакыт укырга кирәк. Менә мин үзем дә мәктәп кеше баланың анасы. Әти-әниләр белән мөнәсәбәтләрегез ничек корылган? Әти-әниләр катнашамы чараларда? Бик актив катнашалар. Мин бик рәхмәтлемен үземнең әти-әниләремә. 12 ел шушы мөдир булып эшләү дәверендә бер тапкырдагын бер әти-әнинең мин менә юк эшләмибез дип әйткәнен күргәнем булмады. Әгәр дә ул конкурсларны алсаң, күргәзмәләрне алсаң, балалар бакчасында оештыра торган 253 ата-ана булса, анда 200 эш булачак. Безнең аларны куеп бетергә урыныбыз җитми. Ул заманча ниләр бәйгеләр әле ул име? Әле бит бар аның менә милли рухны саклый торган бәйгеләр. Мәсәлән, кул эшләре. Анда дагы бит була 50% эш. Әбием сандыгы. Нинди генә сандыклар күрмисең ул нидә күргәзмәләрдә. Аннан инде бер җыелыш тагын безнең булай гына үтми. Гомум җыелыш, менә безнең кичә генә булды гомум җыелыш. Һәр бер өстәлдә безнең ята ручкалар, кагазлар ята, уеннар ята, чөнки аның практик өлеше бар. Иң беренче эш итеп бу балалар бакчасына килгәч 13 өстәл алдым, чөнки 13 төркем. Һәр төркемнең ата-аналары 13 өстәл артына утыра. Һәм инде шунда эш башлана. Минем фотографияларда күп инде без аны якладык тагын. Бик кызык, бик тиз җавап бирәләр, чөнки кулда хәзер телефон. Нинди генә сорау бирсәң дә Санпин буенча бирәсеңме, нәрсә буенча бирәсеңме? Мин риза. Эзләсеннәр, тапсыннар, җавап бирсеннәр, чөнки ул аларны үстерә. Сезнең балалар бакчасында тагын нинди түгәрәкләр эшләп килә? Түгәрәкләребез бик күп, чөнки без федераль дәүләт белем бирү стандартларының 5 юнәлеше бар. Шул 5 юнәлеш буенча дагын бар түгәрәкләрдә булсын дип үзебезгә максат итеп куйдык. Белгечләр арта тора. Мәсәлән, кичкенә безнең инде иң кичкенәләр сорый инде һәр вакыт түгәрәк. Мин дә әти-әниләргә әйтәм инде 2-3 яшь бит әле, балакаем, уйнарга өйрәнсеннәр әле зинһар өчен, аннары соң түгәрәк эшенә кертеп җибәрбез. Но запросы родителей дигәндә без аныймы? Анда инде безнең үстерешле түгәрәк, ул блоки дивенеше, кубики кьюзнеры, шул түгәрәкләр буенча балаларның үстерү үстендә эшләр инде. Аларны бердәм уйнатырга өйрәтү түгәрәкләре дип әйтим инде. Аннары инде кирип китә безнең бию түгәрәге, җыр түгәрәге, галокамера, кислородный коктейль, аннары соң йөзү түгәрәге, тренажерларда эшләү түгәрәге, спорт түгәрәге. Тагын нәрсәләрне генә онытып калдырыйм икән? Логопед түгәрәге, биюләрне әйттем. Бик күп.
Әле арттырырга сорадылар кичә генә. Инглиз теле түгәрәге кичә нәрсә буенча, мелкий моториканы үстерү буенча түгәрәк ачып булмас микән. Хыялланабыз, менә кабинет төзи башладык, робототехникалыгы конструирование тулайым тулыландыргач, ансы дагы безнең булачак дип җавап бирдем инде. Үземнең дә балалар бакчасына барасы килә хәзер. Ой, рәхәт балалар бакчасында, җаныңа биреп эшләсәң, шул рәхәт балалар бакчасында. Безнең Түбән Камабыз күркәм юбилейны үткәрә быел, шулай бит 55 яшьлек. Менә безнең балаларыбыз, бүтән шәһәр, бүтән дөнья аларга калачак бит инде, шулай бит. Бу безнең киләчәгебез, алар безнең киләчәгебез. Менә балаларга, аларның әтиәннәренә сезнең теләкләр. Хөрмәтле шәһәрдәшләр, мин барыгызга да сезнең коллегалар дип әйтәсем килә. Чөнки Татарстанда яшәүче һәрбер кеше, безнең шәһәребездә яшәүче һәрбер кеше милли җанлы дип саныйм. Һәм инде үз-үзеңә максат куеп, мин үземнең кулымнан килгән бар эшне дәген шушы шәһәрем өчен, шушы балаларым өчен, шушы илем өчен эшлим дип яшәсәң, без барысына дагын ирешербез дип ышанасым килә. Барыгызга дагын тигезлектә, бәрәкәтле, бәхетле мул тормышлар телим, уңышлар телим. Һәм балаларыбызның чын-чынлап безгә терәк булып үсеп, бәхетле тормышта яшәүләрен, тыныч илдә яшәүләрен теләп калам. Риза Мияссаровна, сезгә, сезнең эшегезгә нәтиҗә ясаганда афәрин дип әйтәсе килә, һәм инде әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Гөлназ ханым. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студия кунагы булды 83-нче Татар балалар бакчасы мөдире Резида Мияссар кызы Газизова. Игътибарыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.